көлеті студентлары коронавирусқа қоршы күрешке өз үлішін кірпе. Тарихи экспонатлар Тиланкамда совет шыры ойыншықлары көргезмесі үшлі башлады. Истәлікле дата Тиланкамның ветераннар советына 40 еш тулды. Энтер каналы үз ішін дәуам ете, сіз яңалықлар тапшыруын қарайсы студияда Альбина Вәлиева, исәнмісіз. 18 декабрьгә алынган мәгълүматлар буенча Түбәнкама районында коронавирус инфекциясе йоктурының 4 яңа очрагы теркәлде. Табиблар ише тыгыз, бүген аларга медицина көлеяте студентлары ярдәмгә килә. Булачак медиклар бу катлаулы чорда шите калмаска һәм үз эшләрен кертергә дигән карар кыла. Бу хакта алдагы материалда. Здравствуйте! Я студентка медицинского колледжа. Вам по назначению врача назначили измерить артериальное давление. Вы согласны на процедуру? Да. Медицина көлеяте студентлары беренчел кан тамырлары үзәге табипларына ярдәм итәләр, пациентлар белән эшлиләр. Они по своей дороге. Мы сами тоже так же с ними, как ну, друг друга образовываемся. Студентлар бергә көн саен килә, алар бик җиде һәм мөһим эш башкаралар, процедура кабинетларын эшкәртәләр, ятып торучы авыруларга пульс үлчиләр, инсульт кичергән пациентлар белән эшлиләр. Бу ярдәм табиблар өчен бик кирәк. Практикага йөргәндә без шулай итеп пациентларга булышабыз. Безгә бик тә ошой. Бик күп нәрсә беләбез. Пациентларны отделениеларга йөртәбез. ФГДС-ка, компьютерная томографияларга. Медицина көлеяте студентлары табипларга стационарда гына ярдәм итмиләр. Булачак шәфкать туташлары һәм фельдшерлар, балалар һәм олылар поликлиникаларында мәкерле шил белән көрәшүдә үз өлешен кертәләр. Ветераннар советы һәр вакыт сафта, бүген ул үзенең 40 яшьлек юбилеен билгели. Тантаналы чара шәһәр музейында узды. Ветераннар советы әгъзалары бөек вакыйгалар турында истәлекләрне бөтен көч белән сакларга, бүгенге буын йөрәкләрендә патриотизм һәм батырлык тәрбияләргә тырышучы кешеләр. Оешма актив эшли, шәһәр һәм район тормышында катнаша, өлкән буын кешеләренә ярдәм итә, бәйрәм чаралары оештыра. Бүген хезмәттәшләрен 8 ел дәвамында ветераннар советын җитәкләгән Григорий Китанов котлады. Ул Берегине клубына ойрым рәхмәтләрен җиткерде. Клуб Берегинегә быел 15 ел. Ветераннар советында 70-кә якын пенсионерлар йөри. Үзебезнең шул 15 еллык вакыт эчендә бик күп эшләрне эшләдек. Үзебезнең өлешебезне шәһәр тормышына керттек. Субъектларда катнашабыз, выставкаларда шәһәрнең иң лаеклы кешеләре белән очрашабыз. Әгәр сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз, аның номеры 89179373077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Балачак белән очрашу Түбәнкамның Быз сарайында совет чыры күргәзмәсе ачылды. Анда 20-нче гасырның беренче яртысындагы яңа ел уенчыкларын тәкъдим ителгән. Әлеге экспонатларны нефтехимик эзләнү отряды музейына шәхси коллекционер бүләк итә. Тарихи курчакларны безнең төшерү төркеме дә карап кайтты. Чыршыга эленгән менә шушы уенчыклар ны караганда мин үземнең балачакка кайтып килгән кебек булдым. Менә шушындый уенчыклар белән без дә бизи торган идек. Әлеге уенчыклар тумышы белән Советлар Союзыннан Дилбәр Нургалиева өчен алар кадерле экспонатлар һәм дуслар гына түгел, ә балача хатирәләрдә һәрберсенең үз тарихы бар. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк дип әйтәләр безнең татар халкында. Шуның өчен бүгенге оештырылган күргәзмә ул бик үзенчәлекле, бик тирән, бик күңелле һәм бик кирәкле. Яшьләр өчен, балалар өчен мондый күргәзмәләрне оештыру кирәк дип уйлыйм мин. Чөнки без белергә тиеш аны. Мин үземнең кичкенә балачакка кайткан кебек тойдым менә шушы күргәзмәдә булганнан соң. Совет чыры яңа ел уенчыклары күргәзмәсе Түбәнкама Боз сараенда ачыла. Биредә 500-гә якын экспонат урын алган. Аларны нефтехимик эзләнү отрядының Хәрбидан музеена шәхси коллекционер бүләк итә. Аның исеме әлегә сер булып саклана. Экспозициянең нигезендә яңа ел тематикасы юкка түгел. Хәкияти бәйрәм сугыш чырының барлык сынауларын үтергә көч биргән. Уенчыклар тыныч тормышка ышаныч тудырган. 1936
2010 елда яңа ел бәйрәмен каршылау алдыннан мамыктан яңа ел уенчыклары ясый башлар. Мамыктан кыш бабай, кар кызы, снеговиклар ясыйлар. И шушы вакытта кибетләрдә бөтен мамык бетә, клей бетә, ленточкалар. И шушы мамыктан бик матур игрушкалар ясыйлар. Тарихи экспонатларны теләге булган һәркем килеп бушлай карый ала. Яңа елга кадәр күргәзмә Түбән Кама боз сараенда эшләячәк. Бәйрәмнәрдән соң ул нефтехимик эзләнү отрядының хәрби дан музеенда урын алачак. Түбән Кама мэры Теләкләр чыршысы хәйрия акциясендә катнашты. Айдар Мешин Татарстан Республикасы министрлар кабинетында узган җыелыштан соң урман гүзәлендә эленеп торган ике хат сайлый һәм анда язылган теләкләрне эшенгә ашыра. Бу теләкләрне нәни шәһәрдәшләргә Кыш бабай белән Кар кызы тапшыра. Без Кыш бабай белән килдек Тимур Алекберовны котларга. Тимурның бәхете өченә сыймый. Әле күптән түгел 13 яшлык малай Кыш бабайга хат юлый. Бүген исә әкияти герой аны котларга дип килә. Нәни Түбән Камлы ДЦП белән авырый, дөньяның матурлыгын күрми. Шулай да актив тормыш алып бара. Пианинода уйный, чит телләрне өйрәнә. Яңа елга ул чыршы сырый. Зур рәхмәт. Бөтенебезгә исәнлек, тазалык, җан тынычлыгы, хәерле еллар, яңа еллар белән. Кыш бабай белән Кар кызы Ратмир Әхмәтшин теләген дә шинга ашыра. Коточкыч авариядан соң бала йөри алмый. Түбән Камлыларның хатлары теләкләр чыршысында була. Бөтен Россия акциясендә катнашучылар урман гүзәлендә эленеп торган открыткаларны алып, балаларның теләген шинга ашыра. Тылсымчылар арасында Түбән Каммары Айдар Мечин дә була. Ул ике сабыйның теләген шинга ашыра. Бүген Интермедиа холдингына Кар кызлары килә. Габдулла Тукай исемендәге үзәк китапхана хезмәткәрләре Кыш бабай бул акциясенә кушылдылар. Китапханачылар нәни шәһәрдәшләргә файдалы һәм татлы күчтәнәчләр алып килеп, балаларга иң изге теләкләр юлладылар. Форсаттан файдаланып, алар яңа ел бәйрәмнәрендә әдәбият сөйчеләрне үзләренә чакырып калдылар. Китапхана ишекләре һәркем өчен ачык. Үзебезнең укучыларыбызны, гаиләләре белән һәм үзләренгенә һәрберсен үзебезнең китапханабызга чакырабыз, чөнки яңа ел каникуллар вакытында безнең китапхана 3 январдан үз эшен җәелдереп җибәрә. Һәм һәр көнне безнең осталык сәгатьләре, төрле-төрле очрашулар, викториналар, кинозалларыбыз эшли. Күңелле булачак. Бергә-бергә ял итеп, бергә-бергә яңа елны каршыларга язсын. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, борчылмагыз. Безнең тапшыру иртәнге сәгать 6-да кабатланып күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Туган як төркемендә дә урнаштырылып бара. Яңалыклардан соң көн темасы тапшыруын карарга тәкъдим итәбез. Безнең студия кунагы 35-нче микрорайонның җирле үз идарә рәисе Лена Шаһабетдинова. Бүгенге менә шулар, мин Альбина Вәлиева, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Яларыгыз күңеле һәм файдалы булсын. 9 декабрьдә Түбән Камда кояшлы көн, көндезге сәгатьләрдә һава температурасы 15-24 градуска кадәр салкын булачак. Елларда аязучан булдлы һава торышы сакланачак дип җиткерә синоптиклар.